Hürmetli dostlar, bugün 21 гыйнвар һәм без күз менән каш араһы конкурсының 2021 елдың 4 квартал еңүсеһен һайланык. Менә программа, безнең сайтта торган программа тавыш бирүне туктаткан. Туктатып карайбыз. Инде тавышлар бар бездә. Күрәгезсә, иң күп тавыш йыйганнар безнең Гафури, Туймазы һәм Шишмә шуннан килә Әбиялилдәр. Туймазылардан 69, Гафурилардагы 71 тавышка гына үтеп, шулай итеп безнең еңүсебез Гафури районы Каранелга авылыннан Назгөл Вәлиева. Котлайбыз һәм анапот китә безнең Гафурига. Исегезгә төшерәбез, безнең 1 квартал еңүсеһе Стәрлетамактан булды Алина, 2 квартал еңүсеһе бер йөндән булды Гүзәлия, 3 квартал ян сораннан булды Элиза һәм менә 4 квартал Гафурилар. Афарин.